Ant таулары авазы радиосы сезне хакыйкать яктылыгы тапшыруында сәламлый. Исәнмесез, туганнар? Сезгә Иблиснең кешеләр аңында ирешкән бик зур бер уңышы турында сөйлисем килә. Кешеләр аңына ул шундый бер хәйләкәр образ салган. Имеш, ул ике мөгезле, йонлач, озын койрыклы бер шук жан. Бәлки ул юктыр да, уйлап чыгарганнар шунда кемнәрдер. Гайса Мәсихка иман китерүчеләрне кызганыч ахмак бәндәләр итеп күрсәтүдән дә рәхәт нәрсә юк Иблис өчен. Әйдәгез, үзебезнең күңелебезгә күз ташлыйк әле. Бик оста сәясәтчене, я булмаса, зур уңышларга ирешкән эшкуарны күрсәк, кем дип атыйбыз без аларны? Бу дөньяның көчлеләре дип түгелмени? Иблис бүген бу дөньяның патшасы. Һәм аның бер генә максаты бар. Мөмкин кадәр күбрәк кешеләрне һәлак итү. Ул бик оста психолог, һәр кешегә үз ятмәсе бар аның. Дәрәҗә яратучы кешегә ул шуның кадәр хакимлек бирә ки, кеше үзеннән башка бер кемне дә санга сукмый башлый. Кая инде анда Аллаһка буйсыну турында сүз алып бару. Кымсызга акча белән бергә иеп ятсызлык та бирә. Һәм бу кеше бер нәрсәдән дә, хәтта Алладан да куркмый башлый. Иң куркынычы, кешелекнең алдынгы, мөхтәрәм шәхесләре дә үзләренең Иблис куллыгында яшәгәннәрен аңламыйлар. Дөньядагы иң зур көч Иблиснең коткыларына каршы тора алу көче ул. Ләкин бу һәр кешенең кулыннан килә торган эш түгел. Иблиснең бөтен коткыларын җиңгән Гайсаның көчен кабул иткәннәр генә сәләтле моңа. Гайса нинди коткылар аша үткән соң? Әйдәгез, Гайса фильмын тыңлыйк. Шуннан соң изге рух чакыруы буенча Гайса шүлгә китә. Ул анда 40 көн була, ашамый, эчми. Шул көннәрдә берничә тапкыр Иблис аның күңеленә коткы салмакчы булып карый. Әгәр син Алла улы булсаң, бу таш ипигә әйләнсен дип әйт. Гайса аңа изге язмадагы сүзләр белән җавап бирә. Изге язмада кеше икмәк белән генә түгел, Алла сүзе белән дә яшәр дип язылган. Күз ачып йомганчы Иблис Гайсага җир йөзендәге барлык патшалыкларны күрсәтеп чыга. Һәм булай ди: Аларның барысы өстеннән хакимлекне дә, аларның даннарын да сиңа бирермен. Чөнки алар миңа бирелгән, һәм мин аларны кемгә теләсәм, шуңа бирәләм. Миңа табынсаң, барысы да синеке булыр. Раббы Аллаңа табын, аңа гына хезмәт ит, диелгән изге язмада. Шуннан соң Иблис Гайсаны Яһуд иленең баш каласы Иерусалимдагы Алла йортының иң бөек ноктасына алып менә. Әгәр син Алла улы булсаң, шушы урыннан аска сикер. Язмада үзенең фәрештәләренә сине сакларга әмер бирер. Сине күтәреп алырлар. Аякларың ташка дарынмас дип язылган бит. Изге язмада Рабб Аллаңны сынама дип язылган. Бу рухи сынауларны үткәннән соң Гайса бала чагы үткән төбәккә, төньякка таба, Насарага юл ала. Атнаның изге көне дип саналган шимбә көнне, Яһудләрдә бу атнаның 7нче көне, Гайса Аллага дуга кылу йортына килде. Аңардан изге язманы укуын үтенделәр. Ул риза булды. Миндә Раббының рухы, ул мине фәкыйрьләргә яхшы хәбәрне җиткерергә, әсирләргә азатлык, сукырларга күрә башлауны игълан итәргә, җәберләнгәннәрне иреккә чыгарырга, Раббының шәфкать күрсәтә торган юлын хәбәр итәргә җибәрде. Әйбәт сөйли. Сез бу сүзләрне тыңлаганда, монда язылганнар үтәлде. Нәрсә үтәлде? Моны фақат Мәсих кына тормышка ашыра. Ничек инде? Әлбәттә сез табиб үзеңне сауыктыр, дигән мәкальне әйтерсез миңа. Капернаумда кылган эшләреңне без ишеттек. Монда үз шәһәрендә дә шуларны эшләп ярсыз. Сезгә хак сүз әйтәм. Бер пәйгамбәрне дә үз илендә кабул итмиләр. Пәйгамбәр? Ни сөйлисең? Алладан курык. Ник? Теге балтасы малай түгелмени ул? Куып чыгарырга кирәк анымыннан. Җанын алырга кирәк. Котырынган халык иере, аны кыядан ташламакчы булып гөш килде. Гайса үз юлы белән китеп барды.
kengashmasında hamda jayilishında shin ko'nglimdan don jurg'iymin ey Xudoyim men senga o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan Va'dalar kengashmasında hamda jayilishında shin ko'nglimdan don jurg'iymin ey Xudoyim men senga o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan o'z xalqina o'g'lini buyuk Xudoy jibargan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan o'z xalqi bilan mangulik kelishuv tuzgan Гайса иблиснең коткыларын җиңгәч тә үзенең хезмәтен Аллаһ йортыннан башлый. Бу бик табигый хәл. Чөнки Гайса җиргә яңа хәрәкәт, яңа дин тудырырга дип түгел, ә иске гәһәттә пигамбәрләр аша җиткерелгән Аллаһның ниятен тормышка ашырга дип килә. Әгәр бу шулай икән, алайса ни өчен соң яһуд дин башлыклары Гайсәдә үзләре күптән көткән Мәсихне танымыйлар? Ул заманда Исраил Рим империясы кул астында була. Шуңа күрә яһуд дин башлыклары Мәсих аларның туган иленә азатлык бирер дип өмет иткән булалар. Әлбәттә, кешеләр күзлегеннән чыгып караганда Мәсихнең җиңүе нәкъ менә шул булырга тиеш иде. Ә Гайсәнең җиңүе моннан күп тапкырлар биегрәк, мөһимрәк җиңү була. Гайса гөнаһ һәм үлемне җиңде. Кешеләрне бу куллыктан коткарып, аларның җанына азатлык бирде. Насарада нәрсә кешеләрнең шул кадәр ачуын китерде соң? Әйдәгез, башта Гайсәнең сүзләре турында фикерләшик. Раббының рухы минем өстемдә, чөнки ул мине майлап махсус эшкә сайлады. Ул мине фәкыйрьләргә яхшы хәбәрне җиткерергә, әсирләргә азатлык, сукырларга күрә башлауны игълан итәргә, җәберләнгәннәрне иреккә чыгарырга, Раббының шәфкать күрсәтә торган йылын хәбәр итәргә җибәрде. Әлбәттә, монда матди ярлылык, физик газаплар турында гына сүз алып бармый ул. Хәтерлисезме? Гайса шулда төрле коткылар белән сыналганда, кешенең җаны иблис куллыгында булуын белдек без. Аллаһ йортындагы дин башлыкларының тәккәберлек белән тулган йөрәкләрендә башка бер нәрсә турында хәсрәтләнү, ашыргалану юк. Рухи куллыктан котылу кирәкми аларга. Үзләрен булай да азат кешеләр дип уйлыйлар алар, чөнки Аллаһның кануннарын үтиләр бит. Бу кешеләр иблиснең иң рәхимсез тузагына эләккәннәр. Уйлап кара әле, син дә шундый тузакта түгелме?
Бәлки син дә, мин Аллаһының кануннарын үтим, изге эшләр эшлим, шуның белән җанымны җәһәннәм утыннан коткарам дип уйлыйсыңдыр. Димәк, син үзеңә ышанып яшисең. Димәк, бернинди рухи ярлылык турында сүз баруы да мөмкин түгел. Гайса, рухи яктан ярлылар бәхетле, чөнки күкләр патшалыгы аларныкы ди. Рухи яктан ярлы кеше һәр вакыт Аллага мохтаҗ кеше ул. Әгәр син Алланың бөтен кануннарында үти алмаячагыңны, хәтта бөтен кылган яхшы эшләрең дә бер генә гөнаһыңны да каплый алмаячагын аңлыйсың икән, димәк, синең тормышыңның иң мөһим мизгеле хәзер. Димәк, син коткаручыга, Гайса Мәсихка мохтаҗ икәнеңне аңладың. Гайса синең бөтен гөнаһларыңны хачка алды. Алар өчен үзе үлде һәм үзенең бер гөнаһы да булмаганга күрә үлем аны тотып кала алмады. Ул үледән терелеп торды. Аның сүзләрен укы, иман китер аңа. Әгәр дә син Инҗил китабын татарча укырга теләсәң, без аны сиңа бүләк итеп җибәрә алабыз. Адресны укыйм, язып ал. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Бүген изеген тыңлаган Гайса видеофильмында сиңа бүләк итә алабыз. Адресыбызны кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Сезнең хатларыгызны көтеп калабыз. Иминлек сезгә. Yaratkan var dünyanı Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın Məhəbbəti bilən Allah Yaratqan öz balası Yaratqan balası Xoşda qurban itkən ulu bizgə Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın Məhəbbətin qabul etdik Allah'ın Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın Məhəbbəti, məhəbbəti, məhəbbəti Allah'ın Məhəbbəti, mərhəməti, şəfqəti kim Allah'ın Şəfqəti kim Allah'ın Şəfqəti kim Allah'ın